О, Ринат, рәхмәт. Венера гафу ит, әлеге чәчәкләр бүген сиңа түгел. Бу чәчәкләрнең хуҗабикәсе моңлы сандугачларның патша бикәсе. Ни өчен соң сары розалар? Ник менә сары розалар күргән саен аның җыры искә төшә. Бүген дә студиябыз янәшәсендәге чәчәкләр кибетеннән буш кул белән чыгып китә алмадым. Туктале, аның бит әле зәңгәр чәчәкләр турында да җыры бар иде кебек. Чынмы? Әйе, зәңгәр. Син бу тамыйсыңмы берәрсе? Төгәл әйтә алам, хәтта Шуннан да. Алайса хәзер мин Юк, Ринат, тапшыруыбызны башларга кирәк, чөнки бүгенге кунагыбызның гастрольләр график үтә дә тыгыз, сорауларыбыз күл буе. Шуңа күрә әйдә, ашыгыйк. Башлыйбызмы? киттек. Хәерле сәгатьтә. Сәлам, дуслар. Эфирда кунак бит шоу. Студияда Ринат Галәскәр. Һәм Венера Аитова. Бүгенге кунагыбыз бер генә кешене дә битараф калдыра алмый. Хәтта Ринат та тарихта беренче мәртәбә тапшыруга чәчкәләр тотып Венера, чөнки килгән. минем иң яраткан җырларымның берсе ул Сары роза, сары роза. Сине кемнәр ташлаган, сөйгәнем Бик шатбыз сезне күрергә. Бүген үзебезнең тапшыруыбызда. Эльмира, әйтәсе килгән сүзем шул, соңгы елларда сез Голливуд йолдызларыннан бер дә калышмыйсыз. Алардан күпкә гүзәлрәк, шибәррәк. Стильдан тыш, образдан тыш, тышкы кыяфәттән тыш тагын нәрсәләр үзгәрде бүгенге көндә Эльмира Нагимова. Гомумән Эльмира Нагимова үзе үзгәрде һәм әлбәттә иҗатым үзгәрде, тормышка карашым үзгәрде. Бик күп үзгәрешләр, Аллаһка шөкер. Иң мөһиме яхшы якка булсын. Эльмира, аеруча соңгы 3 елда булды бит инде синең шушы үзгәрешләр. Шәхси тормышта ул үзенә күрә бер стресс булса, иҗатыңда исә киресенчә үсеш, ул шундый ракета кебек шундый булды. Һәм ул вакыттагы хис-тойгыларыңны хәтерлисеңме һәм хәзер нинди хисләр били күңелеңдә? Иҗатта да, шәхси тормышта да әйтеп кит әле. Ул вакыттагы хис-тойгыларымны хәтерлисем дә килмим, искә дә аласым килмим. Хәзерге хис-тойгыларымны әйтеп китәсем кирәк, күңел тыныч, Аллаһка шөкер. Күңел тынычлыгы һәммәгезгә дә телим. Менә бүгенге көндә авыр этап үтүчеләргә нинди киңәшләр бирер идең? Ой, кеше сүзенә карамаска, иң мөһиме үзегезне яратырга һәм бар көчне нинди генә хәл булмасын, бар көчне җыеп, торып басып алга атларга кирәк. Үзегез турында онытмаска, үзегезне яратырга кирәк. Беренче очракта. Эльмира, бер карасаң шаккаткыч бит инде. Менә Руслан белән бергә булган вакытта да иҗат турында сөйләшәсе килә. Менә сезнең икегезнең дә искиткеч матур тавышлар. Ул вакытта да җырлар, хитлар күп иде. Җырлар да бар, дуэт та шәп, бөтенләй бер шәп, бик матур пар. Ни өчен концертларга сез аншлаг җыя алмый идегез? Хәзерге вакытта менә айрым-айрым икегезнең дә сезнең сольникларыгызда аншлаг берничә көн хәтта аншлаглар була. Нәрсә белән аңлатасың үзеңә менә моны? Үзем дә шаккатам, чөнки шуннан да ничәмә еллар без тырыштык, эшләдек, залар тутыра алмый идек, шуннан да. Хәтта безне халык ярата, ой матур пар, ой җырлыйлар, шәп җырлыйлар, концертка килмиләр. Хәзер менә тегенчектер шау-шу булгач, белмим инде халыкка кызык була башладыкмы инде, әллә кызыксынудан, артык кызыксынудан килә башладылармы, әллә гомумән мин теге шау-шудан соң бик күп кешеләр Русланның җырларын тыңлый башлаганнар, без аны тыңламаганык, менә тыңлый башладык дип, яки минекен шулай тыңлый башладылар. Нәрсә дип әйтәсем килә, барысы да хәерле булсын инде, әлбәттә, нинди генә эш эшләмәсен дә, барысы да хәерле булсын. Ахыры иң мөһиме хәзер икебез дә тыныч, ул да тыныч, мин дә тыныч, һәм аның да концертлары гөрли, минеке дә гөрли. Шулай гына булсын инде, иң мөһиме. Киләчәктә. Менә концерт дибез әйеме, җырчы дибез, артист, тамашачы һәм җанатарлар килеп баса, чираттагы баскыч булып. Бармы сәйер җанатарларың синең? Булса, сөйләп кит әле. Әйе, алар бик күп. Мәсәлән, менә мин күптән түгел генә гастрольдә булдым инде. 15 көн Башкортстан якларында концерттан йөрдем. Һәм минем администраторга бер ир шалтыратам. Сез бүген кая концерт белән? Администратор әйтә инде, Янавылда булдык бугай без әйе. Ярар, шуны гына әйттек тә инде.
Һәм Янауылда концерт беткәч, инде мин машинага кереп утыргач, бер ират килде дә, һәм минем администраторга әйтә, кая Эльмира? Минем администратор әйтә, инде Эльмира китте инде. Ничек китте? Мин аңа лично эш әйбер бирәсем бар. Ул бит әйтми, әйбер бирәсем, ул эш әйбер бирәсем бар. Администратор инде куркып куйды теге. Миңа шалтырата, из машины не выходи дип. Әйтәм, все аңладым. Монда ниндидер странный кеше дип инде. Ул прямо бөтен кешегә шалтыратырга тотынган. Теге социаль шелтерләрдә номерым бар бит инде, анда банкетлар буенча, анда тотынган шалтыратырга. Кая төн, уже төн, киләсе точка кая. Без Янауылдан Бардага киттек. Анда күп шақырым инде үтәсе, белмим, 300 километрлар бардыр. Буран, әле ул вакытта минус 37 иде градус урамда. Иң шундый салкыннарга туры килдек без. Һәм без киттек Бардага. Бу безнең арттан барган Бардага хәтлек. Һәм тогда күбрәк куркасың бит инде, ничек 300 администраторга шалтыраткан. Мин аварияга эләктем, машинамны бәрі бетердем. Сез кая, миңа эш әйберне генә бирәсем бар дип. Мин курка башладым, шуннан да Казаннан килгән Янауылга, Янауылдан Бардага киткән артымнан. Бу бит инде сәер, мин ул кешене белмим. Һәм Бардага килеп туктадык, бер кафе таптык, инде безнең ашысы килде. Һәм бөтен команда, анда егетләрем минем күп. Бөтен команда кирдек шул кафега. Һәм администраторга әйтәм, килсен, монда раз килеп җиткән инде, ничектер яхшы да түгел, машиналар бәрде бит. Монда кеше күп, бер нәрсә дә эшли алмаячак ул, мәсәлән. Килеп керде бер шундый ябык кына ир, шундый ул күренеп тора намазда кеше, ул прямо шундый теге матур итеп исәнләшеп килде һәм алып керде бер шундый корзина. Сары розалар, анда бер 100дән артык роза булды инде. Шундый прямо шилекләре белән суда ул роза алып керде. Аннары 2 шундый коробка, берсендә менә, берсен ачтык. Мин ачмадым, мин курктым да, кызлар ачты. Берсендә шундый зур, шикарный корона иде. Ул прямо шундый менә кыйбатлы короналар бар. Таш. Прямо Сваровский ниләр белән, ташлар белән, һәм берсендә шәл иде. Шуны бирде дә, бер нәрсә миңа әйтмәде. Бирде дә китте. Һәм берничә көннән соң тагын минем администраторга шалтыратып, Эльмира кая яши дип сораган инде. Сезгә нәрсәгә дип әйткән дә инде. Может, мин аның булачак иредер дип әйткән. Менә шундый сәер кешеләр. Без аны инде теге блокка керттек. Безнең тапшыруга әзерләнгән вакытта без бит инде тамашачылардан алдан ук аларга әйттек, Эльмира киләсен, һәм әлбәттә алар сораулар яза башлады. Менә монда шундый сорау бар. Эльвинана язган. Әгәр синең тормышың кино булса, ул ничек аталыр иде? Нинди жанрда булыр иде бәлки? Мин төрек сериалларын карарга яратам. Үзем дә менә гел карыйм. Күпләр бит синең үзеңне дә белән чагыштыралар иде. Аны көндә язалар инде ансын. Аннары бер пост кылган идем, әйтәм, мин аңа шаталар, бөтен теге хатын-кызлар көнче бит инде. Алла, син үзеңне кемгә куясың соң, аның белән үзеңне чагыштырырга. Минем бит фикерем түгел, ул бит тамашачының фикер. Мин үзем дә уйламыйм, что мин аңа ошаган. Просто әйтәм, шулай ошаган дип көндә язасыз. Нәрсәдер бар. Бәлки бардыр теге елмаюлар, теге ямкалар. Әйтегез, җавап бирик, фильмның исеме ничек аталар иде алайса? Белмим. Аны уйлап табабыз. Ул нинди була? Мелодрама, драма, комедия, драма, мәхәббәт белән бәйле, шундый сериал. Миңа калса, сериалның исеме Шәлле патшабикә. Китек алата батагы бар мисалы? Шәлле патшабикә. Тагын шундый Назилка 24 язган. Фортепиано, баян, рояль, аккордеон, гитара, әллә синтезатормы? Кайсысы күңелегезгә якынрак, кайсын сайлыйсыз дигән? Идә мин теге җырлар язарга синтезатор, а була мин баянга җырларга яратам. О, бик. Татарка на русском. Рус эстрадасынан кайсы җырчы белән дуэт яздырыр идегез, мөмкинчелек булса? Полина Гагарина. Яратам. Ә иратлар арасында? Джонни. Джонни? Әлбәттә. Җырларын яратам бик. Китек алгатаба Fine with Funny язган. Сезнең өчен дуслык нәрсә ул? Дуслык ул вакыт белән сыналган әйбер дип әйтим әле. Минем дусларым күп түгел. Алар бармак белән генә санарлык, 1-2 дустым бар, Аллага шөкер. Алар иңнәре вакыт белән сыналганнары.
Шулай, алар күп булмыйлар. Күп булырга да тиеш түгел. Дөрес, конечно, әлбәттә. Резеда 612. Беренче свиданиегыз ничек булды? Монда эш соравын рәттән биргән, мин әйтеп китәм, теләгән соравына җавап бирерсең. Бурычка акча сорыйлармы? Тормышыңда иң эмоциональ вакыт. Димәк, беренче свидание ничек булды? Хәтерләмим инде. Бик әллә ни булмаган ахры, истә калмаган. Урамдагына йөрдек дип әйтәде. Киләсе сорау. Киләсе сорау. Бурычка акча сорыйлармы? Миңа бик ошый бу сорау әйтә, җавап Бурычка биргән. акча сораганнары бар, әмма дә ләкин мин якын кешеләремә генә бурычка бирәм акча. Хәтта әйтәләр бит, әгәр дә мөнәсәбәтләрне бозасың килмәсә, бурычка акча бирмә дип әйтәләр. Син бурычка акча биреп, кире бирмәгән чаклар бармы? Миңа юк. Һәм шунда елмаеп теге. Әйтәйем. Миңа гел кайтаралар алар. Тормышында иң эмоциональ вакыт. Булып алды 2 ел элек. Чиратагы сорау Низамиева Альбинадан килгән. Низамиева Альбинаның интонациясе белән укып бирергә тырышам хәзерге мизгелдә. Танышың ахры. Юк. Тавышы бар. Нишләп ачык киенә башлады? Чөнки мин кеше сүзенә карамый башладым. Әйбәт җавап. Әгәр бер үк көнне кабат яшәргә тиеш булсагыз, ул нинди көн булыр иде? Кайсы көнне сайлар иде? Бәлки берәр концерт булгандыр, менә үзеңнең. Юк, минем өчен гел бәйрәм ул өйдә булу, балаларым белән, якын кешеләрем янында булу, яраткан кешеләрем янында булу. Бөтенебез дә бер өйдә җыелышсак, көндә менә минем өчен шундый көнне гел день сурка ясар идем мин. Динә монда индекс белән язылган әйме 09 429. Куркыныч сорау, игътибар белән тыңлыйбыз һәм җавап бирәбез. Бер көнең калды дисәләр, нишләр идең? Наследстволарымны бөтенсен балаларыма күчереп куяр идем дә, балалар булай да инде, аларның өстендә Аллага шөкер, бөтенесе под контролем. Һәм алар белән көнемне үткәрер идем. Яраткан кешеләрем белән шулай ук. Мин куркмыйм улай бердән. Аллаһ Тәала бар бит, кем белгән кайчан. Шуңа күрә бер көнлек дөнья, буны яшәргә кирәк. Кеше сүзенә карамыйча, кеше көнләшмичә, матур яшәргә кирәк дип уйлыйм. Ахмедзянова Альбина язган, 10 елдан үзеңне ничек күз алдыңа китерәсең? Уйлаганы бармы моның турында? 10 елдан соң тагын да яшәреп китәсе килә. Вот. Без моны чыннан да күзәтәбез. Елдан ел гүзәлләнәсең генә. Рәхмәт. Тагын да матур ясым килә, яшәрәсем килә, һәм инде әлбәттә ижадта күрәм инде мин үз эшләр, тагын үсәргә кирәк инде. Тагын да матур җырлар язарга. Менә хәзер минем өчен үрнәк ул Илсия Батретдинова. Аның шулай ук дәрәҗәсенә менәсем килә. Ул бит менә үрнәк хатын-кыз, шуңа күрә без аның белән бик яхшы аралашабыз. Шулай ук 10 елдан соң берәр ярар әйтмим инде. Киләсе сорау. Шулай булырга насыйп булсын, киләсе сорауга Амин. күчкәнчә әле бер матур җырыңны тыңлап узыйк, Эльмира. Çeşlerim beni tanışıydı nazlarımın yanlarıma da seni bulganda yalqını bulup yanarımın yüreğinin yalqının narını mine gelme teki sizemin göremi durgan vakıtlardan işi gitip düzerimin yüreğinin yalqının narını mine gelme teki sizemin göremi durgan vakıtlardan işi gitip düzerimin Çiçeklerde gel atamıyorlar Kıyaşı karışık yakta tamay Yanlarıma da seni bulganda İşi biri neresi korkutmay Yüreğinin yalqının narını mine gelme teki sizemin Göremi durgan vakıtlardan işi gitip düzerimin Yüreğinin yalqının narını mine gelme teki sizemin Göremi durgan vakıtlardan işi gitip düzerimin
yakının aradı meni gene tek seysemen Görmeye turgany vakıtlardan işe gitip gözlerimin Görmeye turgany vakıtlardan işe gitip gözlerimin Эфирда кабаттан кунак бит шоу. Студияда Ринат Галескер Һәм Венера Аитова. һәм Эльмира Нагимова. Эльмира, bir 15 ел элек булгандыр инде әлеге хәл. Хәтерлим, синең белән менә без әңгәмә яздырган шулай ук. Син шунда әйткән идең. Мин кичкенә вакыттан әнем хинт кинолар ярата иде һәм ул минем мелизматикага, минем гомумән музыкаль тоемлауыма зур тәэсир ясады дип әйткән идең син. Һәм әлегә кадәр мин әле үземнең музыкаль стилемне эзләү юлында дип әйттең. Менә хәзерге вакытта таптым дип әйтә аласыңмы син үзеңнең стилеңә, әллә син теге һәр чак эзләнү юлында булган кеше? Таптым дип әйтә аласың. Өзümün стилим бар. Нәрсәдә булса үзгәрдеме шушы ничек дип әйтик, хинт йогынтысы әле дә синдә бармы? Хәзер кайсылыга тартыласың? Бар минем әни шуннан да үзе дә хинт җырларын бик матур җырлый. Шундай оборотлар белән, әмма дә ләкин халыкка чыгарга уяла. Шул оборотлар теге моң дип әйтәләр бит инде, ул мелизматика. Әлбәттә, әнидән күбрәк килгәндер. Әти дә минем моңлы җырлый, халык җырларын. Икесеннән килгән инде. Хәзер дә мин алар белән кулланам, мин аларсыз яши алмыйм. Теге әйтәләр бит, кәҗәсе манмагыл дисең, җырлый белмисең. Ярар, нәрсә эшләсәң. Бары минем яраткан тамашачым бар, алар мине яраталар. Алар аны нишләптер кайбер кешеләр шушы моңны кәҗә тавышлары чыгара дип әйтәләр менә шундый. Мен калсалар үзләре әйтә алмый. Шушы аны кабатлап булмаслык мелизматик тончыкта тартмыгы белән шундый О бит табигатьтән либо бирелә, либо бирелмәй. Аны ясап булмый. Ул либо бар, либо ул юк. Хәзер сез мине шаккатырасыз. Минем бер качанда Эльмира Нагимова турында андый сүзләр ишеткәнем юк. Менә ямсыз җырлый. Син минем ВКонтактедагы группага керәле. Мыгырдый, мырлый дигән сүзләр гомумән ишеткәнем юк дөрес Анда әйткәндә. комментарийларны ачсаң. Сорау мондайрак, Эльмира. Синең имиджың яшьләрне дә, өлкән буынны да битараф калдырмады. Менә син барысында үзеңә магнит сыман тартып торасың. Менә шушы магнетизмның сире нәрсәдә синеңчә? Алла, мин белмим. Бу бернинди шаирларсыз, бернинди арттыруларсыз бирелгән сорау. Миңа калса, минем үзем язган җырларым, теге бөтен күңелеңне биреп җырлыйсың, язасың бит инде. Шул ничектер тамашачыга тәэсир итә кебек. Чөнки башка авторлар бирсә ул җырны, ул ничектер китми минем. Булай теге проходящий җыр гына булып китә, нинди генә матур җыр булмасын. Ә үзем язган җырлар, менә Сара Роза мәсәлән, име? 5 минут эчендә генә язган җыр ничектер тамашачы күтәреп алды да, белмим менә. Ә уйланганың бармы үзеңнең? Менә ни өчен соң нәкъ сине үз итәләр? Ни өчен сиңа битараф түгел тамашачы? Миңа бер 15 яшьләр идем. Автовокзалда басып тордым. Мәктәп нигә йөрим идем? Авылдан Менделеев шәһәреннән музыка мәктәбенә йөридем. Һәм кире кайтканда автовокзалда автобус көтеп утырганда автобуска кереп утыргач бер әби яныма утырдым. Күрә кебек булдымы соң инде? Күрәзәче. Белмим, алай әйтергә ярамыйдыр да, ул миңа шундый сүзләр әйтте. Үзең язганыңны гына җырла дип. Мин аңламый да калдым. Мин ул вакытта менә шул моментта җырлар әле көйли генә башлаганым, язмый идем әле. Әмма дә ләкин менә чыгарга маташып йөридер менә шундый. Ул миңа үзең язганны гына җырла дип әйтте дә. Хәзер шуны гына аңлыйм, үзем язган җырларым гына нишләптер тамашачы күңеленә керә. Кызык, син бит 100дән артык җыр авторы, Гафуит коллега. Аны бит син генә башкармыйсың, синең башка артистлар башкара. Беренчедән кемнәр башкара үзеңнән кала? Күп инде артистлар, мәрхүм Эльмира Сулейманова гына 7 җырымны җырлады. 7 җыр язып биргәнем. Диляра Илалетдинова, Гөлназ Сираева, Марат Яруллин, минем сирем, Алсу Азат Фазлыевлар, Зөлфира Шайдуллина, Алина Софиуллина, Лейсән Гимаева. Алар күп. Мин хәзер кайберләрен Менә синең һәрбер җырың ничектер хитка әйләнеп барадыр сыман, әйме? Хит формуласын чишә аласыңмы тамашачыларга һәм безгә дә
Ничек шулай килеп чыга ул дип әйтәсе килә. Үзең өчен шиштеңме син моны? Менә Юк. язганда аңлыйсың, бу хит була дип язасыңмы син аны? Юк, бу хит була дип язган җырларым да бар, хит булмады. Әмма дә ләкин менә тиз язган җырлар, 5 минут эчендә генә язган җырлар, мәсәлән, Кара әле күземә, ул иң минем хит җырларымның берсе. Аның теге YouTube'та гына почти түгел 7 миллионны үтте инде ул просмотрны. Бу зур саннар чыннан да. Зур сан, андый татар стратысында әле андый саннар юк, бугай. Белмим, кемнең анда шухатлык просмотр. Зур саннар. Бу җырны мин буада гримеркада утырганда бер үзем тиз генә көйләп алып чыгардым һәм мәрхүм Шәфәгать абый Салихов, баянист, янына килеп Шәфәгать абый тыңла әле дип, ул сразу әйттем. Ясат, тиз бул, ясат, бик матур җыр, бик шундый җиңел җыр. Ясат диде дә, һәм берничә көн Шәфәгать абый да китеп барды. Менә аның Хәйр фатихасы. Хәйр фатихасы белән шушы җыр менә дөнья күрде һәм Алайса мин сорап бирмәкче идем, җыр хитка үресен өчен нинди шартлар булырга тиеш дип, димәк, хәзер инде менә шу әңгәмәдән чыгып, шуны әйтә алабыз. Җыр хитка әйләнсен өчен ул кичән генә язылырга тиеш. Арада. Ул шундый легкий булырга тиеш, җиңел булырга тиеш. Сүзләре дә җиңел, көе дә теге замудренный түгел, менә шундый җыр. Халыкка тиз барып җитсен өчен, әйме? Нирә ушы языла синең әлеге җырлар? Менә юлда күп йөрисең бит инде, юлдамы? Кайберәүләр төнне утырып яза, кайберәүләр гомумән миңа илһам кайчан кирәк шунда килә дип әйтүчеләр дә бар. Соңгы вакытта гомумән язылмый, чөнки минем вакытым юк. Мин гел юлда, гел эштә, Аллага шөкер эш булып торсын инде. Әмма дә ләкин шул хәтлек кеше яза көндә, Илмира безгә бер матур җыр язып бирегез. Мин гомумән уйлыйм, пенсияга чыксам, Алла бирсәм, Баянны алып, рәхәтләнеп акча эшләп ятам икән. мич башында утырып, Җырлар гына язып, так что точно ашка үлмим уже. Чөнки минем менә җыр гына язып утырсам, бер кая чыгып йөрмәсәм, әле тоже акча эшләп була. Чөнки мин аларга инде һәммәсенә дә мине тимәсеннәр өчен нереально сумма әйтәм, әйме, алар шуңа да риза булалар. Илмира, миндә яхшы текстлар бар, если что. Менә, көтәм. Менә бит әлеге тапшырудан соң бәлки иҗат җимешләре дә булыр. Үзең өчен Илмира кайсы кызыграк? Менә шушы көйләр язуымы, бу бит аерым процесс. Җырчы булу, композитор булу гомумән аерым процесс, әйме? Җырчы булу үзе бер икенче төрле. Кайсысы сиңа үзең өчен кызыграк һәм кайсы ягы белән? Ну, җырларга кызыграк инде. Җырларга кызыграк. Үзеңнең җырларыңны тагын да җырларга кызыграк. Үзеңнең чөнки ничектер эштән. Алайса әйтәле безгә үзенең репертуарындагы үзеңә, күңелеңә хуш килгән эш иң яраткан җыры. Топ 3 дип әйтик. Кара әле күземә, гомер үтеп бара, Сара Роза. Бу тамашачылар арасында иң популяр булган җырларны әйттең ахрысы. Әйе. Шанкралар син үзеңә дә күңелеңә. Әйе. Аларны мин ничектер җырлап якын. Тамашачы менә никтер популярлашмый, мәсәлән, андый җыр бармы? Яки киресенчә, тамашачы бик ярата, сиңа ошамый ул Син җыр. инде Җырлыйсың килми ул җырны. Бар андый җырлар күп. Андый җырлар күп һәм мин аларны. Мәсәлән, әйтеп китсәң. Мәсәлән, акылмагач язларымда, чәчәк ата бит бакчамда. Тукта, бу җыр сиңа ошамыймы? Мин аны просто җырламыйм. Нигә җырламыйсың син аны? Белмим, инде бит концертта бик күп җырларым күп, яңа җырларым, теге бөтен медлякларын тыга башласаң, ничектер бигрәк моңсу концерт була аннары. Берәр җырны теге алып ташлыйсы килми, теге бөтенсен дә җырлыйсы килә. Бөтенсен җырлый башласаң, анда 100 җыр мәсәлән. Һәрберсен җырламасаң, һәрбер җырның ниндидер фанаты бар, алар киләләр дә әйтәм моңсу. Мин концертта гомумән әйтәм, берәр яраткан җырыгыз төшеп калса, язып җибәрегез. Менә концертның башында ук әйтеп китәм. Алла берсә үтәрбез. Һәм инде теге запискалар ыргытсалар, без аны ахырда баянга булса да тамашачы белән бергә кушылып җырлыйбыз. Бер җырны мин сайлыйм да, әйдәгез менә монысын мәсәлән. Һәм ул халыкка керә. Шәп. Бармы Эльмира синең үзеңнең менә берәр авторлар белән эшлисе килгән шундый автор? Анда бәлки ул композитордыр яки шагыйрьдер. Менә шуның белән берәр иҗат җимеше эшләр идем дигән. Белмим, ваще уйланганым да, чөнки мин үзем язам, мин андый проблема юк. Андый проблема юк. Мин бит үзем язам. Әйе. Ничә процент синең репертуарың, ничә процент үзеңнекеләр, ничә процент 95% үземнекеләр. Машалла. Эс минем кеше җырын җырлаган. Искиткеч. Репертуарыңа башка жанрдагы җырлар кертергә теләгән юкмы? Акустик версия чыгардык. Жанр. Бүген җырлыйбыз. Бүген җырлыйбыз. Әйбәт. Менә алга таба бәлки анда ритм, блюз, анда джаз,
Iron B, Ие. Рушейли İngilizce jırlar. Урыс жыры бірсі бар. Bir урыс жырым бар бит мен. Забуду, өзім жаздым. Менде жүр, бәлки аны башқарып кетерсің. Yok. Мен аны студияда да ауырсынып яздырдым. Әмшілеп сен ұялып қылай айтасың аны. Акцент бар менің татарша. Мен енді бірнігіне яздырға болдым. Теге чөнки менің фанатлар арасында урыслар да бек Бармы? көп. Алар мені тыңлайлар, әмма ләкин аңламыйлар. Жинхар өчен, ну, пожалуйста, для нас тоже напишите. Әмшілеп сен ұяласың. Мына Эдита Пьеха мәселен, ул бит ғұмыр бойы акцент белән мәселен жырлады һәм Аннары менә безгә һәм килсә җырлый, шар мен бирә. беләм. Аны вырезать итәләр һәм талар бөтен пабликларга һәм аннары китте. Шейниләр аны. Юк, кирәк. Мин сезгә аны ни возможность бирмим. Әлегә. Әлегә. Пока хейтим булай да җитә нормально. Пиар точный. Эльмира, без бит инде бүген бераз сыр пәрдәсендә ачабыз. Намарат белән сезнең шәп тандем барлыкка килде. Әйткәннән әле аны сораучылар да Bizim күп. bir kommentari da bulgan idi sosyal çeşitlerde. Marat Yarulin bilen duetlары kaçan çıkacak tağın. Onların duetlары da, jırları da Огонь дип yazgаны bizga Gülziye ismini тыңлаучыбыз. Шуннан да көндә сорыйлар, кашан дуэт. Булыр дип өметләнеп калабыз инде. Мараттан кала бармы шундый кеше кемнең белән син дуэт җырларга теләр идең? Бу рус эстрадасыннан түгел, татар эстрадасыннан алдың. Бар иде теләгем. Без хәтта язышып та алган ул темага, хәтта җыр да сайлаган иң гүзәл Уразова белән. Әмма дә ләкин ничектер булып чыкмады, белмим. Аның вакыты җитмәде, димәй әйтимсең, аның инде күбрәк вакыты җитмәде. Шуңа күрә мин инде бүтән бәйләнеп тормадым шул гына. Иратлардан, бәлки безнең җырчылар. Иратлардан ишетә миңа Марат Яруллин да. Марат Яруллин булса, Соңгы биюне җыратам, бер дуэт яздырсак җитә. Yıl başı bit indi хәзер, әйме? Һәр бер кеше yılga максатлар куя. Миңа калса, бармы? Yıl башында куелган максатларың, әгәр дә инде сер итеп кенә берничәсен безгә шиша калсаң, без инде күзәтеп барыр идек. Ничектер әйтәләр бит, если хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах дип. Урысча әйткәнгә гаепләмәсез Алдан инде. кычкырган күкенең Шуңа күрә планнарымны сөйләп тормыйм. Шуннан да сөйли башласаң алар шыңга ашмыйлар. Шуңа күрә сер булып калсын. Күпме алар, күпме максатлар, күп куелган. Планнар изге, нормально булыр. Менә бүген синең кайчанга кадәр планлаштырылган концертларың, графигың? Хәзер минем бик зур әзерлек бара Казан концертыма. Инде билетлар калмады Казанда. Без инде дополнительный концерт алдык апрельдә. Апрельдә бик зур точкалар булачак, алай берсе Мәскәү, Әлмәт, Түбән Кама, 2 көн шаллык, шул Казан, Уфа, Стерлитамак. Шуның столицалар алды, зур точкалар менә Аллага тапшырып, яраткан тамашачыларымны апрельдә көтеп калам. Инде минем график ул социаль челтәрләрдә, афиша бөтен җирдә бар. Сабан туйлары хәтле Эльмира Нагимованы башка шотасы юк икән Казанда дип әйтте. Әйдәгез әле хәзер тукталып, бөтен планнардан, графиклардан рәхәтләнеп бер матур җырын тыңлап алыйк әле Эльмираның. Birge yürügen yollarыбыз sulandı indi менә. Шуны yollardan барып кайтам сине сагынган көндә. Ак иделән сулар алдым җайгына. Шу суларның тәме булмас син булмассаң янымда. Ак иделән сулар алдым җайгына. Шу суларның тәме булмас син булмассаң янымда. Yo'g'altular bu dunyoda bo'lmasin edi berdi. Suygan yoring bo'lsa bo'lsin birgina umrlikka. Oq idildan sular oldim joyg'ina. Shu sularning tami bo'lmas sen bo'lmassan yonimda.
sularının temi bulmaz, sen bulmazsan yanımda. Oğidilden sular aldım caygına. Şu sularının temi bulmaz, sen bulmazsan yanımda. Oğidilden sular aldım caygına. Şu sularının temi bulmaz, sen bulmazsan yanımda. Şu sularının temi bulmaz, sen bulmazsan yanımda. Sihri göz qarashın əsir etdi mine, köklər yazğan sine, yazmışım adını. Başlarım eylene, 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 görürsem göz qarashın, dillerim beylene. Başlarım eylene, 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 görürsem göz qarashın, dillerim beylene. Yaktı kıyaş yüzün, tatlı etkeni sözün, suyup öle gitken hıyal yigit özün. Başlarım eylene, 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 görürsem göz qarashın, dillerim beylene. Başlarım eylene, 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 görürsem göz qarashın, dillerim beylene. Eylene, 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 eylene. Başlarım eylene, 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 görürsem göz qarashın, dillerim beylene. Başlarım eylene, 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 görürsem göz qarashın, dillerim beylene. Эфирде қонақ бит шоу, студияда Ринат Галескер. Венера Итова һәм Эльмира Нагимова. Бер алкышлар белән китсәк тә, артык булмасмая калса. Инде гаилә турында бераз сөйләшеп алыйк. Син барыбыз да яхшы беләбез, ишле гаиләдә үскән кыз бала. Әтиәнеңнән кичкенәдән алган иң зур сабак нинди булды? Һәрберебез бит инде үзебез күңел дәфтәренә теркәп барабыз. Ниндидер исә калган кызыклы шундый сабак булган моментларны. Синдә нинди моментлар? Икесе дә тырыш, әтияни ниндидер теге бу хатын кыз эше, бу ират эше безнең гаиләдә булмады. Минем әти дә рәхәтләнеп идәннәрне 3 тапкыр кат-кат тазикка нитеп ышкып юа иде. Менә шушы минем өчен хәзерге вакытта искә төшерәм дә, хәзер иратлар андый түгел. Иратлар син хатын кыз, син моны да эшләргә тиеш, тегесен дә эшләргә тиеш, акча да эшләргә тиеш. Бөтен әйберне эшләргә тиеш, мин просто ир. Мин там башыймы. Мин безнең өйдә менә равноправие иде. Равноправие. Аллага шөкер. Әни эшкә йөрде кайвакыт, әти эшләмәгән чаклары булды, өйдә утырды, безне карады. Бөтен өй эшләре әти өстендә булды. Аннары икесе дә эшли башлады. Аннары хәзер әни ял итә, әти эшли. Менә шундый равноправие, теге бу синең эшең, бу синең эшең дигән әйбер булмады безнең гаиләдә. Һәм менә шушы минем өчен теге ничектер менә үрнәк. Мин саныйм шулай булырга тиеш. Мин әйтер идем, бу бөтен кешегә үрнәк. Мәсәлән, менә ират өйдә үзе генә булганда посуда җыелып ятырга тиеш түгел бит инде бер атналар буе мәсәлән, әйме? Мин бит ират, мин аны юын дип әйтергә тиеш. Бергә эштән Ул бит аның өчен, ул бит үзе өчен. Посуданы обязательно посудомоечный машинага тыгарга кирәк. Хоть кая тыксын, но чиста булырга тиеш. Әтәнең белән мөнәсәбәтләр нинди? Эльмира, еш күрешәсезме? Белүемчә, алар Ижминводда яшиләр бит хәзерге вакытта шулай бит. Аллага шөкер. Икесе белән дә мөнәсәбәтләр әйбәт. Авылда яшиләр.
йорт төзиләр, Аллаһка шөкер. Исән саулар. Иң мөһим шунда исән сау гына була күрсеннәр. Менә балачактан бер нәрсәне үзгәртеп була торган бер мөмкинчелек булса, бер нәрсәне үзгәртер идеңме? Минем балачагым бик бәхетле булдым. Мин 2 бала үстердем. Үзеңнән соң. Чөнки минем энем белән сеңлем гел минем истәйде. Әти әйтәм бит, әти дә эшкә чыккач, гел миңа аларны уянгач садикка илтергә, үземә мәктәпкә барып кайтырга, кире кайтканда садиктан алырга һәм кич буе алар белән утырырга. Һәм ул гел день сурка иде минем. Минем тизрәк үсеп җитеп, тизрәк Казанга китәсе килә иде. Хәзер Аллаһка шөкер, үземнекеләрен каратам. Гомумән күп бала булуын теләр идеңме үзеңнең? Беләсеңме, ничектер двоякым. Чөнки апам белән абыем китеп баргач, шу дөньядан алар яшьли китеп бардылар. Авыр югалтулары, якын кешеләрне. Шуңа күрә миңа калса 3 бала менә дигән, 3 булса, 2-3 бала. Менә минем хыялда бар там бер, Алла бирсә, Алла бирсә. Әтиән интернет чыганаклардан синең турында комментарийларны күзәтеп укып баралардыр миңа калса. Менә хейт дибез инде. Шуларга ияләнеп беттеләрме? Иммунитет барга килдеме аларның? Бу турыда сөйләшкәнең бармы әтиән белән? Һәм үзеңнең иммунитет барлыкка килдеме? Әти укымый да, интернетта да юк, аңа рәхәт, аның кнопочный телефон. Әни инде укый, мин инде аңа әйтәм, игътибар итмә. Шул ук менә кеше сүзе кеше үтерә диләр, ул бит инде кеше бәхетсез булса гына яза, начар комментарийлар, бәхетле кеше ул бер кашан да начарны язмый, ул поддерживать кына итә. Ул бит энергия, шуңа күрә андый кешеләргә инде только бәхет телибез, язсыннар, алар бит статистиканы күтәрәләр, активностьны күтәрәләр, шуңа күрә алар да кирәк. Барбыр менә әйтәбез бит инде иммунитет бар безнең дибез, андыйларга игътибар итмибез без дибез, алай дисәк тә барбыр күңелгә керә ул кайберләре. Менә хәзер вообще кермим, честно. Мин вообще көләм генә, мин керәм, ха-ха киләм, нәрсәгә язбылар. Кай вакыт даже поддерживать итәм разговорны. Нәк шулай. Молодцы. Каян билдегез? Мин бит аны скрывать итә идем, сез каян билдегез? Инде всё. Хәзер бөтен кеше белде инде дип. Син шундый мен. Эльмира, үзең турында ишеткән иң абсурд гаибәт бармы? Менә шундый тиге. Алар күп. Минем кай вакыт менә бу мондагы тиге яңа чәчләр ва шундый булай бу антеннасыман баса. Әйтәм берсен генә искә төшерергә әле. Иң абсурд гаибәт синең турында. Аны әйтергә ярамый, ул вашанда әшәкәтләр белән бәйләнгән сүзләр шуңа күрә. Менә шул гаибәтләрнең Нәрсә берсе дип әйтәм, бәхетле булсыннар гына дип әйтәм, бумеранг вообще эшли 100%. Менә мин мәсәлән бер кеше турында гына менә беренче кызлар белән дә шәйнәшеп алсак та, мгновенно прилетает ул. Мгновенно ул бит халык аны аңламый, ул шушы петләдән бер кашан да чыкмаячак, ул һаман гомергә шунда калачак. Чөнки ул теге негативный энергия ул гел аста. Бераз менә яхшырак була башласалар, алар күтәреләчәкләр. югары вибрациялар. Конечно. Ничектер. Вообще барыбер. Язгыз рәхәттән. Бар минем яратышлар алар. Бар күбрәк Аллаһ Тәгалә бар, шуңа күрә бәхетле булсыннар. Гаибәтләрдән үстен булырга димәк өйрәнгәнсез. Әлбәттә. Эльмира, җырчының иҗатында күтәрелеш шыры башланды исә, бу гаиләдә нидер бер сынау вакыты була. Әйеме, менә гел юлда бит инде концертлар, мәҗлесләр, банкетлар. Балаларга ничек аңлатасың? Менә тагын эшкә китәргә кирәк иде. Бәләкәй чактан ук ияләнгәннәр, алар уйлыйлар, что шулай кирәк, что так должно быть. Алар башкача ябышмыйлармы? Юк, алар башканы белмиләр бит. Мин бит Гөльянда булмадым, Нидә булырга тиешме? Алар аны белмиләр, что они дә булырга тиеш. Без бит бәләкәй чактан ук ипибез шул булгач, я әбисенә, я сеңлемә калдыра идек. Алар шулай үстеләр, что без китеп кенә йөрибез. Шул Әни кайтканда бәйрәм инде. Әйе, минем балаларым Аллаһка шөкер бик тәртиплеләр. Алар безне менә бер бәләкәй шоколад алып кайтсаң, киндер, шуңа шушы бәхетенә сөенеп туя алмый торган балалар минем, чөнки алар теге без аларны шулай өйрәтмибез, менә дип. Теге бар бит озак булмый да, аннары Кыш бабай кебек кайтып, бөтенләй менә безнең бәләкәй чактан бүгенчек без яңа елны көттек. Тиздән теге пакетлар бирәчәкләр, шоколадлар белән. Безнең шоколад ярамый икесенә дә теге бик теге әзәзләп бирәбез. Шәй эчкәндә бәләкәй генә алар шуңа сөенеп туя алмыйлар инде. Киндер алып кайтсагыз, әни
ты самый лучший. Анда башкасы вообще бәхет аларга. Идеал балалар. 8 һәм 10 яшьме Рахмәт балалар. сиңа. Мин өйгә кайтам, алар миңа теге бүлмәмә керәм, алар минем, әни, отдыхай, ишекне ябып куялар, мы шуметь не будем. Истемәсен. Идеально. Ишекне даже ябып куялар, мы шуметь не будем. Ишеккә шакып керәләр, әни, можно? Мастер-класс оласы булыр инде менә Минем 8 юк, минем яшьләргә шулай сеңлем тәрбияләнсен өчен Минем балалар. сеңлем шундый тәртипле, сеңлем шундый армияда кебек. Мин идә булмаганда аларда отбой 10 вставать. Теге ул армияда Подъем. кебек воспитывать итә, белмим. Сеңлемә бик зур рәхмәт. Аңа үзенә бер балалар бакчасы ашасы булыр инде, чөнки анда теләүчеләр бик күп булачак. Иманым Камил. Шуңа Менә күрә- делегировать итми торган эшләрең бармы? Менә башка кешегә тапшырмый торган. Менә моны балалар белән мин генә эшлим. Менә буш бар тик мин башкарам. Юк, Без бергә мин- генә эшлибез. Юк. Бөтенесен дә доверять итәм сеңлемә. Ул инде алар өчен икенче әни. Балаларым өчен Аллага шөкер. Андай бер юк. Мен гомумән белән сосрабышын Гүлназ мәйтәм беренче сама минем баш катканмында булай да эш күп, теге вопрослар күп, мин теге ничектер. Все, апа, я поняла дип теге. Алтын. Ну, әлбәттә киңәшләшә минем белән нәрсә Әлбәттә. эшләргә ул вакытта. Теге минем кайтканны көтеп тормый, я говорю, реши. Безнең өйдә хәзер шулай. Һәрберсенең үзенең ние бар. Эше. Һәр кешенең үз Һәр эше бар. кешенең менә Гөлназ Үз вазифалары бар. балалар белән, балалар өй аның өстендә, минем менә акча эшләү, балаларны бөтенсен ашату, эшертү, һәм инде балаларның укырга йөрү, шулай. Гомумән алганда оештыру эше бит әле. Буларны барысын да оештырыр өчен контрольдә дә торырга кирәк. Шулай бит. Казанга күчтегезме соң әле, Эльмира? Казанга күчмәдем. Һаман күчмәдегез әле. Ну, Кашан күчәсез? Һаман монда торам, күчмәдем. Син әле дә Шалудан килеп йөрисең димәк. Әйе, әле дә Кушалда. Балалар Шалуда? Шалуда. Менә нәрсә булырга тиеш? Теге тиз арада Эльмира Күчеп китсен өчен башкаларга. Кияүгә генә чыксам инде. Әле кияүгә чакырып. Кияүгә чыгарга җыймыйм пока. Җыймыйсың. Джастин. Ул биләнгән Ул бит түгел. өйләнгән инде. Татар биберлар да җитәрлек, шулай. Әйе. Сұрайсы келген едім, менә неше уза синең гадәти көнең? Әйтәле безгә. График режим нинди синең? Өйдә булганда инде мин әлбәттә иртә торып балаларны мәктәпкә озатам, завтраклар ашатып, Ничәдә була бу өйдә тору? 6-да торабыз. Пока аларны уятканчы 7-нче ярты була инде. Ничәдә ятасыз кичтән? Кичтән ровно 10-да безнең отбой. Балалар, Әйе, балалар. Аларның түзләрен белмәләр. Әйе. Минеке инде еле 12, 1 китә, 2-нче ярты китә. Мин бит аңлыйм, что иртәгә мин балаларны мәктәпкә озатам да тагын йокларга ятам. Төнле вакыт бик тиз үтә алай. Әйе, минем бит әйтәм, Аллага шөкер, сеңлем үзем белән булгач, минем трома инде ашарга пешерә. Шарга да Вообще мин кайфую өйдә булганда. Туктап гафу итегез, сеңлегезгә ничә яшь дип сорыймы? 21. Өйдә булганда инде мин тырышам күбрәк, әлбәттә, тизрәк бүтән эшләрне эшләргә, которые шаллы белән бәйле. Аннары инде минем фитнес шаллыда гына, ул бит инде үзеңне кыяфәтеңне тонуста тоту, әлбәттә, фитнеска барып кайтырга кирәк, чөнки мин менә монда мәсәлән барып кайтсам, бер 6-7 көн фитнеска йөрмим, өйгә кайтсам тизрәк тренерга язылам, йокыны туйдырам да, тренировкага барып кайтам, аннары шундай эшләрне эшлим дә, теге кибетләргә манда, балаларга нәрсә алырга, Гөлназ белән чыгып керәбез дә. Аннары бүтән өйдә җыелган эшләрне инде балалар белән күбрәк уздырырга тырышам. Әйдәгез монда барып кайтабыз, әйдәгез бергә монда барып кайтабыз, берәр кафега барып кайтабыз, кунакка барып кайтабыз без балалар белән. Аннары мин Гөлназны күбрәк ял иттерәм инде, бар син ял ит, мин балаларны алып китәм, анда кунакка алып барам, авылга барып кайтабыз, алар минем белән генә. Гөлназ ял итә. Ул аларсыз бер көндә яшәй алмый. Кашан кайтасыз уже сразу? Миңа скучно, әйтәм, ну ял ит, йокла. Свиданиягә барып кил. Әйе, ял итмәй әйтәм, юк, аңа скучно, не? Потому что мен балалар инде хәзер зур, алар аңа иптәшләр. Әйе, алар инде алар аны үзләре карый. Ой, талашалар зурысы белән кызык аларны карага, конечно. Малайга бит инде 11-нче яше китте. Талашырга тотынсалар, теге әйтәм, бу бер тагын 3 елдан соң тагын да зурая бит. Башым. Теге кызык аларны карага, теге шиктер. Гөлназ да безне шундый.
ким дигәндә күпме шөгыльләнергә кирәк үзеңне яхшы формада тотыр өчен ничек гадәтләндерергә үзеңне шуңа? Һәрбер әйбердә тәртип булырга тиеш. Менә дисциплина булмаса, үзеңне менә әйтмәсәң, менә барырга кирәк. Әлбәттә инде уянасың, әллә бармыйм микән, әллә эшләмим микән дигән фикерләр булса, теге ул сине җиңсә, все, эшең бетте. Тәртип булырга тиеш. Менә йокы туймаса, димәк, иртәрәк ятырга кирәк. Тәртип бит ул. Бер нәрсәгә теге ярамаса, значит, димәк, аны ашамаска кирәк. Шул ук тренировкаларга йөрергә кирәк. Ул бер барасың, ике барасың, аннары уже рәхәткә кирип китә ул. Чөнки анда энергия, шул җиңеллек ничектер. Вообще рәхәт. Атнага ничә мәртәбә инде синең? Тырышам 3 тапкыр йөрергә. Көн аралаш теге, бер көн отдых бирәм тәнгә. Менә шушындый тыгыз график белән шушындый шәп формада булуның сере нәрсәдә? Йокы туйганчы йоклау бармы? Туклануда бәлки ниндидер кеше белмәгән серләр бардыр. Ну, гастрольләр булганда бит юлсың, яту, кайларда ашау, мин әле ул ягында уйлыйм, ничек менә шушы Гастрольдә булганда вообще ширләп беттем, әйтәсе дә юк аны. Бик каты ябыктым. Гомергә 49-48 килограммга калганым булмаган. Ябыктым стрессда. Менә хәзер шундый фикергә килдем, айга бер 5-6 концерт кына алам. 15-шәр концерт миңа кирәк. Минем өчен ул авыр. Әйе. Туклану, әйтегез әле, менә миңа бик кызык, ничек тукланасыз, рацион нинди теге бармы шундый ризыклар, менә бу айберне ашамыйм, менә бу айберне ашыйм дигән. Теге нидән башка инде, теге дин буенча, который разрешен, бөтенесен ашыйм. Райдерда бармы синең теге белешләр булмасын? Юк, ашыйм, мин наоборот тазарасым килә, тазарып булмый. Бүтән кызларга шу килеп китте хәзер безнең карап утыручыларның. Чынлап тазарасым килә бераз. Чөнки күргән саен мине Алла син ябык, теге как будто вообще беткәнмен. Эльмира, бүтән хатын кызларның да буладыр инде ул билгеле бер вакытта, менә балалар эш тегендә монда чабырга кирәк. Выгорание дип әйтәләр, менә кеше артык арып, янып андай бер. Мине дә булып алды. Син үзеңне шушыннан чыгарасың. Мин үземә 3 көн бирәм. Мин үземә 3 көн бирәм. Менә сиңа 3 көн, Эльмира. Рәхәтләнеп выгорай. Но 3 көннән соң син должна нормальный булырга. Димәк, беренчедән үзеңә вакыт бирәсең, менә шу вакытта 3 көн бирәсең, менә нинди генә хәл булмасын теге. Депрессия булса, үзеңә башта бирергә кирәк. Менә миңа 3 көн. Рәхәтлән шушы 3 көндә җыла. Хоть нәрсә эшләйме, иңнән чыкма, ятта йокла. Но 3 көннән соң син тор и дальше үзеңнең эшеңне эшләргә тиеш. Менә шундый үзеңнең өчен 3 көн ял бирергә кирәк дип саныйм. Берәр выгорание булса, әйе. Демәк, беренчесе шул булды, икенчесе нәрсә? Әйтәм бит, яратырга кирәк. Әгәр дә беренчесе выгорание икән, барып кайт бераз салонга, яса берәр прическа, яса массажга барып кайт, сауна, хаммамга барып кайт, ял итеп кайт. Яңа күлмәк сатып алайым. Әйе, яңа күлмәк. Берән матур әйбер менә үзеңә, обрадуй себя менә. Кирәк, ул кирәк. Мин бер сорау бирим әле. Казанга Шундый шәп киңәшләр булды бу бүтән кызларга да. Күчеп килермен шул чакта, әгәр мине кияүгә алсалар дигән иде Эльмира. Юк, мине кияүгә алучылар күп. Мин просто не хочу. Барасым килсә. Менә шуңа күрә сорыйм. Кияүгә алсалар еще. Менә шуңа күрә сорыйм. Беләбез, матур кызлардан күп егетләр чыга бирделәр. Нинди сыйфатларны үстен күрәсен ир-атларда дип сорыйбыз да хәзер. Менә шушы яклар үзләренең Татарстанның ир-атлары хукларын якынайды экранда. тагын бер тапкыр күз алдыннан күрәчәкләр. Беренчедән, аның янында мин бәләкәй кызсыман үземне тоярга тиешмен. Икенчедән, игътибарлы булырга тиеш. Игътибар бит инде ул менә бәләкәй чәчәкте алып кайтса, ул бит инде игътибар. Син бәләкәй чәчәк җитәме? Менә бәләкәй хотя бы менә шундый алып Или кайтса. обязательно Теге сәхнәдә син җитә биреп, мен анда кирәкме әйтәм, мәсәлән, минем теге сөйгән ярым бүләк итсәм, менә минем өчен генә алган дип. Ул бит нинди игътибар. Аннары син бит аңа шу хәтлек энергия бирәсең, тагын да теге бер тәмнәй бер пешерәскә. Эльмира, бармысың ул кеше әлегә? Ду-ду-ду-дум. Әйтмим. Әйтәсем килми. Сер булып калсын. Әйе. Нинди серле тапшыру безнең бүген коллега? Серләрсез нинди тапшыру булсын инде, Әйе. Ренат. Һәм сиңа тагын бер генә сорау бирәсе килә. Гомумән сәяхәтләр турында бүген сөйләшмәдек инде, күбрәк гомумән синең иҗатыңа кирип киттек һәм гаиләңә. Менә сәяхәтләрне без күрәбез, син яратасың ял итәргә. Сәяхәтләрдән кала бармы менә синең ял итү чарасы? Мин һәр вакыт әйтәм, мин өйдә ял итәм. Чөнки мин өйдә булганым да юк. Өемә кайтсам, ул минем өчен ял, балаларым янында. Иң яхшы сәяхәт Диванга утырам,
Seriallarını включать итәм, бергәләп балалар белән карыйбыз. Аллаһка шөкер. Менә иң зур ял Гади, минем өчен. рәхәт, Гади, бәхет дип рәхәт, атала бу. бәхет. Менә 17 яшьлек Илмира Нагимовага нинди киңәш бирер идең? 17 яшьлек Илмира Нагимова синең каршында басып тора, алсу күзлекләрдән, Беләм, нинди киңәш яшь бирер идең. сабый, бик күп төрле максатлар, хыяллар белән янып килгән Казанга татар эстрадасын яулар өчен нинди киңәш? Бу Илмирада. Барлык хыялларың ишенга ашачак. Чөнки хыяллар ишенга аша. Дөрес кенә хыялланырга кирәк. Ашыкмаска. Мин гомергә ашыгам. Һәрбер әйбердә ашыгам. Миңа гел әйтәләр, ашыкма, ашыкма. Хәтта төшемә керә кайвакыт ашыкма дигән сүз. Мин гел ашыгыш. Менә минем теге менә шундый мин. Син паровоздан Тизрәк менә алда хәтта чабыш. менә җыр әле иртәгә генә чыгарга тиеш. Мин аны бүген менә уже чыгарырга кирәк. Менә шундый. Мин үз үстемдә бик каты эшлим ул яктан. Ашыкмаска. Һәрбер принятие решениедә дә ашыкмаска, сабыр булырга, чөнки ашыгу яхшыга китерми менә. Һәрбер әйберне төгәл уйлап эшләргә кирәк. Вот. Бәлки Һәм бик 17 яшьлек кызга әйтергә, Мира, ашыкма. Барысы да яхшы булачак. Барлык хыялларың ишенга ашачак. Главное бирешмә, эмоциональный әйберләргә бирешмә, атакаларга бирешмә, шуңа күрә. Олга всё. искиткеч. Инде матур бер җырны тыңлабыз. Син ярат мине шын күңелдән, кеше сүзләренә карамый. Йөрәгеңне генә тыңла, бары кеше сүзе җанны яралый. Син ярат мине туктамыйча, яңгыр карымы тәрәс артында, давылларда кышып жылыты мине жандагы саф хисләр хакына. Син ярат мине туктамыйча, яңгыр карымы тәрәс артында, давылларда кышып жылыты мине жандагы саф хисләр хакына. Белсәң иде алдау бызыклыктан, ничек арыды минем йөрәк. Син эшкерсез итеп яраты мине, син бит миңа шундый нык кирәк. Син ярат мине туктамыйча, яңгыр карымы тәрәс артында, давылларда кышып жылыты мине жандагы саф хисләр хакына. Син ярат мине туктамыйча, яңгыр карымы тәрәс артында, давылларда кышып жылыты мине жандагы саф хисләр хакына. Синең сарыламыда бүтін дөньяларым онытам. Күзләремне ачар мында янда, бүтән син булмасын дип куркам. Син ярат мине туктамыйча, яңгыр карымы тәрәс артында, давылларда кышып жылыты мине жандагы саф хисләр хакына. Син ярат мине туктамыйча, яңгыр карымы тәрәс артында, давылларда кышып жылыты мине жандагы саф хисләр хакына. Син ярат мине
ашар үшін сиңа йөрәгемне бик аз вакыт әле ашыкмыйм карашыңнан хәтта аңлашыла сиңа җаным үлеп гашыйк мин кочакладым җибәрәсем килми сине бер минутка гына да бары синең беләнең бәхетле мин үземне тоям дөньяда кочакладым җибәрәсем килми сине бер минутка гына да бары синең беләнең бәхетле мин үземне тоям дөньяда Хәтта җаным диеп җылый җаным бары сиңа гына эндәштем әле беркем гәдә кичермәгән тойгыны мин сиңа хис иттем кочакладым җибәрәсем килми сине бер минутка гына да бары синең беләнең бәхетле Кочагында синең рәхәтеңлек күңел тыныч берни кирәкми җаным ахры үзеңдә сизмәстән үзеңнеке иттең йөрәкне кочакладым җибәрәсем килми сине бер минутка гына да бары синең беләнең бәхетле мин үземне тоям дөньяда кочакладым җибәрәсем килми сине бер минутка гына да бары синең беләнең бәхетле мин үземне тоям дөньяда бары синең беләнең бәхетле мин үземне тоям дөньяда бары синең беләнең бәхетле мин үземне тоям дөньяда Эфирда кунак бит шоу, студияда Ренат Галиаскер Венера Аитова һәм Эльмира Нагимова. Безнең инде иң күңелле, миңа иң ошый торган урына килеп җиттек тапшыруыбызның. Ул да булса чираттагы рубриканың исеме булдымы, юкмы дип атала. Әйдәгез әле. Булдымы, булмадымы? Кыска гына сораулар бирәбез. Син булды яисә булмады дип кенә җавап бирерсең. Әзер булсаң беренче сорау. Имтиханда күчергәнең Булды. әйбәт. Егетләргә беренче булып мәхәббәт аңлату, Булмады. Сугышканың Булды. иртәгә юырмын әле дип табак савытны икенче көнгә калдыруың, Булды. автобуста билетсыз куян булып йөргәнең Булды. юл кагыйдәләрен бозып, эләгеп, юхиди хезмәткәрләренә альбом Булды. биреп кутылганың. Булды. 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 Ике тапкыр булган алайса. Кеше җырын җырлаганың Булды. Кухняда пакет, içinde saklый торган пакетларың. Бар. Булды. Әлбәттә, бу һәрбер хатын кызыкы булырга тиеш. Якыныңны юкка рәнҗеткәнең Булды. менә әйдә Аннары сразу гафу үтенем. Мин гел гафу үтенем. Минем чөнки ул менә монда утыра. Һәм мин менә ул кешедән гафу үтенмәсәм, әгәр дә үз гаебемне танысам, мин тынычлана алмыйм. Якын кешене яратсаң, гафу үтенү ул бик зур әйбер ул. Гафу үтенә белү. Шуннан да ул кешелек кешеләр генә булдыра торган. Үзеңнең эгоңны так перешагивать итеп гафу үтенү менә дигән әйбер.
Яхшы, татар эстрадасы йолдызы белән бер тузып талашканың. Булды. Кибеттен берәр әйбер урлаганың. Беләсеңме, ничек булды? Юк, белмибез, булдымы, юкмы? Булды, ялгыш. Мин кибеткә кердем, бөтен нәрсә бар бит аптека. Алдым да чиратта басып тордым да Хамида, эй, чиратта басып торың әле дип чыгып киттем, шушы әйбер белән машинадагыны аңладым, что шушы әйбер кулымда чыгып киткән. Берәүләр карап тора бугай. Беләсезме, мин аны кире кайтара да алмадым, чөнки ул башка шәһәр иде, икенче шәһәргә күчтек сразу. Менә шулай. Шуңа күрә бу урлауга керә дип әйтте ди Илмира үзе. Урлауга керми, бу алып торуга керә. Бер кайчан әйләнеп Мин кайткан. үзем аңламадым, кулымда мәйтем. Менә шундый ни булды ишемдә, плохо булды. Махсус булмагач, бу гөнаһ түгел, коллега. Шуңа күрә ул таба карый. Әйе. Беренче күрүдә гашыйк булуың Булмады. Мин андый беренче күрүдән гашык була торган кеше түгел. Миңа ой, бик озак кирәк. Ярты ел артыннан йөрсә гашык итәргә мөмкин. Яхшылыгы өчен. ул сине гашык итәргә мөмкин. Әлбәттә. Син шундый да? Син дә шундый. Ну, беренче нидән юк, вообще даже. Беренче күрүдән гашык булу мөмкин микән бу? Минем шулай булды, бер кызга кирде дә шулай иштән мин так дип ишлай бер атна буе исте бирдем. И тагын шулай кирде бер атна ими такой. Mesela indirimde. Şöyle bir atlamı istiribirdim, bir katı istiribirdim. Biz ekrin gene gашык булабыз. Biz гашык булабыз да и все. Менә шул бер Аннары картайгач бездән дә гашыграк әбекәйләр булмаячак. Соңгы сорау, берәр мәртәбә син Нагимова дигән сорауга юк дип алдаганың булдымы? Гөл. Әфәрин алкышлар. Инглейтем юк дип. Алар әйтә, шуннан Мәйтәм, сестрым кысы. Шагансыз мәйтә. Гомумән бу сорауның мәгънәсезлеген дә әйтеп узырга кирәк. Бу синме? Синме? Ничек инде әйтеп, Әйе, бу мин. Дип әйтә алмыйм бит. Мин наоборот кысыкка бәрәм алмыйм. Мәйтәм, юк, мәйтәм, мин аңа шаганган. Мәйтәм, бөтен кеше мәйтәм, бәйләнә инде миңа. Юк, бит инде сез бит инде ул дип, теге уже кеше реально кем таный инде мәйтәм, ярар инде әйтәгез. Жөнсез сораулар бирмәссең дип әйтергә кирәк. Шулай бит. Шулай. Эльмира, безнең сиңа тагын бер шундый кечкенә генә сынавыбыз бар. Сынау дип әйтик инде, сорауларыбыз, ихласлыкка имтихан дип атыйбыз без аны. Гәрчә синең өчен бу бер дә каталы булмас дип уйлыйм, чөнки барлык сорауларга шундый ихластан җавап бирәсең кебек тоела миңа, коллега ничектер. Менә әлеге хәзер синең алдыңда монда карточкалар һәм аның һәрберсендә сорау бар. Доктор Илен Арн бу сорауларны якынайтучы сораулар дип атаган. Гомумән Times-та менә шушы басылып чыккан сорауларны күпләр эшләп караган, һәм хәтта фокус группаларда булган, һәм шушы парлар бергә шушыларны эшләсәләр, хәтта кавышкан парлар да күп булган. Без инде бу очракта тамашачыга сине якынайту нияте белән аның берничә соравын сиңа тәкъдим итик. Рәхим итеп Кайсы төс күбрәк күңелеңә хуш килә, шунысыннан башлыйк. Соңгы мәртәбә кайчан һәм ни өчен үксеп еладыгыз? Мин теге тыштан теге шундый хатын булып күренсәм дә, еламый торган шундый боевой күренсәм дә, әмма дә ләкин үземнең күз яшьләремне бер кашан да кешегә күрсәтмим. Мин шундый үзем белән генә кала торган теге менә минем шундый бер нем бар. Мәсәлән, машинада мин үзем генә йөрим, трассага чыгам. Әгәр дә минем теге менә шулай теге җыела, мин теге түзәм. Бер музыка кабызам да, теге шундый жалостный и җылыйм, рәхәтләнеп, шаулыга хәлгә җылыйм, шушында бетәм берсе дә күрми. Димәк, планлаштырып елыйсың син. Әлегә вакыт юк, әмма минем 6-да өйгә кайтып китәм, мин музыка куям. Планлаштырып, чөнки эштә тоторга ярамый берүк. Ничек кенә Тина Канделаки әйттем әле. Сильная женщина не плачет. Ну, ничек инде, ну, бит монда җыела, ул бит аннары ширгә әйләнә. Ярамый, надо качып булса да, акырып булса да, берәр кай урманга кирип җыларга кирәк. Обязательно. Ой, шунда аннары рәхәт, аннары уйлыйсың, ничек җыладым инде? Дурак. Мен бу Эльмира Нагимовадан миңа калса алтын киңәшләр бар. Минем бер яхшы танышым бар, аның бик каты шулай ачулары җыелган вакытта, ул каядыр урманга яисә субина бара да, и кычкыра просто. Дөрес эшли. Мин дә шулай эшләрим, но мин просто уялам, что мине танырлар. Әйтәләр, поэтому мин машинада могу җыларга, только анда берсе дә күрми. Так, и то ли очки киям еще, чтобы күрмәделәр, что мин җылым. Потому что узып киткән машиналар кай вакыт кычкыртып җибәрәләр. Җыламай инде дип.
Дуслар, әгәр дә Эльмираның елавын күрсәгез, күрмәмешкә салышып китәргә була бит инде. Бу бер кешедә кыен түгел. Кылса. Әгәр дә сезгә 90 яшькәчә яшәп, соңгы 60 елда 30 яшьтәге зиһенне яисә фигураны саклап калу мөмкинлеге бирсәләр, кайсысын сайлар идегез? Ну, акыл бит инде ул елдан-ел керә, 90 яшькә хәтле керә бит инде ул акыл. Нигә миңа 30 яшьтәге акыл 90 яшьтә мәсәлән? Ул бит тагында 90 яшьтә эшкә артачак. Юк. Кемгәдер кермәгән шартларда булган. Миңа керә нормально. Так что 30 Фигура сайларга җыена бай. яшьтәге фигураны саклап калыр идем. Чөпчен кыз кеше бай. Бу искиткеч җавап булды көтелмәгән. Представляете, 90 яшьтә чыгам шунда, 30 30 яшьлек. Иншалла шулай булса Була безгә. күрсен. Әгәр дөньяда теләсә кемне кичке ашка чакырып булса, кемне чакырыр идегез? Исән һәм исән булмаган. Шуның мәгънәсендә менә хәзер тагын бер тапкыр мәрхүм Эльмира Сөләйманова белән очрашып сөйләшерим. Чөнки без аның белән соңгы вакытта бик аралашмаган идек. Һәм ул аралашмаган вакытта китеп барды. Менә аны кичке ашка чакырып исән булмаган килешмәм дә. Әгәр дә булса, менә шундый мөмкинлек, мин аны чакырыр идем. Гомумән искә төшүләр аңа дуа булып барсын. Дуа булып барсын әйм. Күз алдына китерегез, сез үләсез һәм сөйләшә алмыйсыз. Нинди әйтелмәгән сүзләр хакында үкенер идегез? Нишен әлегә кадәр алар әйтелмәгән? Минем бу әйбер турында бик күп укыганым да бар, уйлаганым да бар, үз өстендә эшләгәнем дә бар. Димәк, син әлеге ситуацияны күз алдына китергәнең бар инде. Әйе, чөнки менә һәр вакыт яраткан кешегезгә яратам дип әйтергә кирәк. Белеп торсын. Бар бит шундый кешеләр, мин шундый кеше рәтенә кертә идем, мин күрсәтми идем яратканымны. Менә гел менә теген бар бит шундый теген. Горур, андый кешене кыргый дип әйтәләр инде. Ул яратаны күрсәтми, мәсәлән. Ә мин хәзер ул әйберне бетердем. Үземдә мин менә телим әйтергә әйтәм. Вот бүтән мәхәббәтемне белдертәм үземнең яратканнарыма. Гел, шуңа күрә гел әйтеп калырга кирәк. Ул сүзләрне. Искиткеч. Бик зур рәхмәт сиңа ихласлыгың өчен. Миңа калса имтиханны узды Эльмира. Афәрин. Алкышларга лаек син Эльмира. Рәхмәт. Инде берәр Шуннан да шун бүтәнсе теге билләһи дөрес әйтелгән сүзләр теге ул теге мин шундый дип ничек бар шулай әйттем. Коллега, безнең тагын бер рубрика калып бара, тик аңарчы Эльмира Нагимовадан тагын бер чираттагы мотор җырга тукталабыз. Йөрәгемә сүнә суытлар яктың, янамда янам гына, син елмаеп бер карасаң, шарасыз калам гына. Йөрәгемә сүнә суытлар яктың, янамда янам гына, син елмаеп бер карасаң, шарасыз калам гына. Тап, күзләремнән эзләп тап, мәхәббәтне якын утлары, йөрәгемә дәвам булганлары. Тап, күзләремнән эзләп тап, мәхәббәтне якын утлары, йөрәгемә дәвам булганлар. Жанда булган бу ярсу хисләрен, гомергә бетмәс инде. Очраттым мин үземә һәм мәхәббәтемне дигәне. Жанда булган бу ярсу хисләрен, гомергә бетмәс инде. Очраттым мин үземә һәм мәхәббәтемне дигәне. Тап, күзләремнән эзләп тап, мәхәббәтнең ялкын утларын, йөрәгемә дәвам булганлары. Тап, күзләреңнән эзләп тап, мәхәббәтнең ялкын утларын, йөрәгемә дәвам булганлар. Sönməsin, sürülməsin
sürülmesen. Bu bit durmuşunun özü, Canğa şifası yıkılığının. Yaratam degen sözü, bu yakın sönmesin sürülmesen. Bu bit durmuşunun özü, Canğa şifası yıkılığının. Yaratam degen sözü. Tap gözlerimden izlep tap. Məhəbbətlə yalqın otlarım, yüreğime devam olanlar. Tap gözlerimden izlep tap. Məhəbbətlə yalqın otlarım, yüreğime devam olanlar. Tap məhəbbətlə yalqın otlarım, yüreğime devam olanlar. Tap Эфирда қонақ бит шоу тапшыруыбыздың ең актив өлішіне келіп жеттік. Эльмира, біз сені матур жырлағаның енді білеміз, матур бейгенің де білеміз енді қазір. Шуңа күрә чираттагы рубриканың исеме дә Бие Эльмира, бейгән кеше бай була дип атала. Иншалла. Без татар халык биюендәге 3 популяр булган хәрәкәтне сиңа хәзер тәкъдим итәчәкбез. Тәкъдим итәчәк дөреслеге безнең Венерабыз. Венера сиңа күрсәтә 3 хәрәкәтне. Импровизацион рәвештә 3 хәрәкәт күрсәтәм. Шуннан соң инде шушы хәрәкәтләрне сиңа татар халык көенә матур итеп башкарырга бирергә кирәк булачак. Барысы да бик җиңел генә. Диеп уйлый күрмә. Эльмира, әллә башта шуннан башлыйбыз. Әйдә, Венера беренче хәрәкәт. Беренче хәрәкәт бик гади. 1 2 1 2. Монда үкчәне әкрен генә сындырмаса кирәк. 1 2 1 2. Бик җайлы. Әйе. Икенче хәрәкәт. Беренче хәрәкәт булды. Димәк, икенче хәрәкәт безнең татар. Туктар, әйдәгез әле беренче хәрәкәтне эшләп күрсәтсен. Әйе. 1 2 1 2 1. Илмираның ничектер сыгылмалырак килеп чыккан шикелле Аның ничектер хин биюләренә охшаган ничектер. Миңа шулай калдырсаң да була. Әйдә икенче хәрәкәт. Икенче хәрәкәт безнең татар халкының сикертмичә мөмкин түгел бит инде. Бераз гына сикереп, монда булай тотабыз да. Димәк, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Allah. Мин болай гына беләм. Шулай түгел соң инде. Шулай иттерсәң дә була. 1 2. Ну, үзеңә ничек җайлара? Венера казанча хәрәкәт булса, монсы шаллы хәрәкәте. 1 2 там да. Әйе, без бер әйберне эшлибез. Аңлашылды. Димәк, һәм өченче хәрәкәт шулай бик җайлы. Димәк, 1 2 сикереп әйтергә була. 1 2. Аннары булай. Димәк, Эльмира, син әзерме? Әзер. Репетиция булды. Дуслар, сез әзерме? Без әзер. Әйдә инде Киттек, әйдәгез матур татар көйләре астында сезнең каршыгызда җәмәгать Эльмира Нагимова җырламый, әнәк менә биячәк хәзер. 1 2 3 киттек. Беренче хәрәкәт. Беренче хәрәкәт бара бездә. Икенче хәрәкәт күрсәтәләр. Әйе. Хоп. Икенче хәрәкәт. Эльмира, инде моны белән генә бетте дисәң, син ялгышасың. Без шушы хәрәкәтләрне татар бию көенә бик җиңел генә тизне башкарганны аңладык, тамашачылар да инанганнар. Хәзер без генә авыр айтабыз, әйеме? Конкурсның кагыйдәләрен. Син шушы 3 хәрәкәтне без куйган төрле көйләргә бирергә тиеш булачаксың. Гомумән әйтеп китәргә кирәк, татар халык менә шушы бию хәрәкәтләре, алар бөтен музыкага да туры килә. Шуңа күрә без хәзер син шуны дәлиллисең. Ярар. Син әзерме? Әзер. Сез әзерме, дуслар? Киттек. Барызга да яхшы танышырлар. Беренче хәрәкәт. Әйдә. Хин киноларын сыраган идегезме? Икенче хәрәкәт. Әйбәт. И üçüncü hərəkət getdi. Alkışlar, əfərin. Әллә бу татар элементлары шушы хинт
биюінен алынған енді шул қадар тұру керек. Әфәрин. Киттік, шыраттағы күйімізге киттік. Классика, Эльмира. Ага. Бірінші харакет. Бегейбет. İkinci hareket. Hem üçüncü hareket. Ve gidelim sırası. Yalnız Akış operasından kayrılgan kanat. Әфәрин, браво! Perdesi olarak gittik siz eline. Bunu harap imamlar. Gittik Şiratağı kompozisiyası bizden gelip bitmedi. Onlar bir küp. Şu an kadar Şiratağı kompozisiyası. Gittik. Mari kulaklarını da iske almışım bulmayız. Hop, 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 hop. Aha. Hop. Hop. İyi, iyi. Bu büyülen sen Mari İsrasa'da kırıp gide alasın. Rahmet big zor. Рахмет сиңа, Эльмира. рахмет. Сөйләштек тә, җырладык та, Биедек тә. биедек тә. Бүген ялыктырмадыкмы Sen сине, Эльмира? bizni tirlettin hata. Ha siz bile başta. Енді Эльмира, біз хушлашыр алдынан гадәттә әлеге сорауны бирәбез. Бүген дә бирмичә кала булмый. 20 елдан без синең белән очрашабыз. Кайда була бу әлеге очрашу һәм тасвирлау үзеңнең тормышыңа 20 елдан? 20 yıldan. Күзләрне йомсан да була biraz. Ay, хыялланырга ярый. Әлбәттә, күзне йомабыз. Хыялый сорау. Әйдәгез әле үз Татарстаныбызда күрешергә 20 елдан сында. Казаныбызда. Казаныбызда бер кая йөреп тормыйбыз, бездә дә рәхәт. Асам деле бездә дә рәхәт. Дөрестән. Кая гына булмадым инде Аллага шөкер соңгы ел. Бары өйгә кайткач монда рәхәтлеген аңлыйсың. Иң рәхәт урын. Иң рәхәт урын. Синең инде Казанда фатирың бар? Өйең бар? О вакытта ала берсә булачак әйе. 20 Һәм елдан. без күрешәбез синең белән кайда? Концертта, өйдә. Әйдәгез минем шикарный. Секресик. Минем шикарный. Нидә? Этажлы. Нәрсә дип әйтәләр? Коттедж. Коттедж Особняк диләр. Фазенда. Фазендында әйдәгез. Амин, шулай булсын, Эльмира. Иншалла. Барлык хыялыңда тормышка ашсын, Эльмира. Без сиңа иң изге теләкләр генә телибез һәм ак юл сиңа. Хәмиде яңа матур җырлар белән безне әлбәттә инде сөендереп. Алла берсә Алла. Рәхмәт бик зур. Бүгенгә сау булашабыз. Киләсе атнада шушы ук вакытта, шушы ук урында очрашырбыз. Сау булыгыз. Пока-пока. Исән-имин булыгыз. Yol boyunda sarı roza kızganmışa taptalgan kimning ekeni şu kaderli mehabeti toplangan sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar bolgaş niye süyü başlangan sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar bolgaş niye süyü başlangan sarı roza vurur şeşke kimning nazlı bulagi eyitilmişe olgan sözümü elle so'nggi tilagi sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar bulgaş niye süyü başlangan sarı roza seni kimler taşlagan
Zatlı şeşek rozanı Süyülerine şul şeşektey Siz taşlar garizamı